Беләбез. Бер уйга кат-кат кайткан сайын ул көч туплый бара. Әгәр һәр вакыт акча юк дип кабатлап торсагыз, ул шуннан да булмас. Әгәр туктаусыз акча җитми дисәгез, ул шуннан да җитмәс. Әгәр сез даими рәвештә үзегезне моңа ышандырып, бу уй формага тискәре эмоциялар истәп торсагыз, алар һәр вакыт була. Чөнки акча юклыгы күңелле нәрсә түгел. Сез ул уй форманы үсендерәсез. Ул даими рәвештә көч туплар һәм һәр вакыт акча җитмәүчелек белән бәйле тышкы чагылышын алыр. Сез акча кытлыгын яратмаганга гына акча кулыгызга керми. Әгәр сез акчаның булып торуын яратсагыз, аны хөрмәт итсәгез, аның булуыннан рәхәтлек алсагыз һәм үзегезгә һәм якыннарыгызга ярдәм итеп торсагыз, акча сезгә агылыр. Бер ханым кайчандыр бер вакыт уйламыйча нитмичә генә ниндидер эчке импульска таянып, кесәсеннән акча янчыгын алганда, андагы акчаларны берәм-берәм пөхтәләп тезеп салып куйган. Кадерләрем минем, мин сезне шундый яратам дип кабатлаган үзе. Шуннан соң ди ул аның бер кайчанда акча турында уйлаганы булмаган. Алар һәр вакыт булып торган. Бетеп китсә, 5 минуттан аңа онытылып барган бурычларын кайтаралар икән. Ул инженер булып эшләвен дәвам иткән һәм аның тормыш итү өчен җитәрлек акчасы һәр вакыт булып тора икән. Бер ир-ат акча алганда иптәшенә бурычка бирмәгән. Янәсе, үзенә дә бик кирәк икән. Бер сәгать үтүгә ул бурычка сораган кадәр суммада акчасын югалткан. Бик күп кешеләр семинарда ничек инде мин акча яратам, акча булса яхшы ди. Дөрес түгел. Моны сезнең битлегез әйтә дип җавап бирәм мин дип яза Владимир Васильевич Жикаренцев үзенең Иреккә юл китабында. Һәм шуннан да бергәләп аларның акчага кагылышы уйларын анализлый башлагач, һәр төрле вәсвәсәләрнең күп булуы ачыклана. Әгәр кешенең акча өлкәсендә тискәре инанулары булса, алар шуңа ярашлы хәлләрне җәлеп итә гамәлгә аша башлый. Әгәр кеше теге яки бу рәвешле акчаны кабул итмәсә, ул хезмәт хакында аз түләнә торган эшкә урнаша. Шул ук вакытта шундый хезмәт өчен башка урында 2 яки 3 тапкыр күбрәк тә алар иде. Мистика шулай бит. Шулай да уйның нәкъ шушы рәвешле эшләвен карадык бит инде. Акча мәсьәләсендә гомумән тормышның теләсә кайсы өлкәсендәге кебек фикерләү рәвешен уңай юнәлешкә кору мөһим. Моны эшләү җиңел түгел. Чөнки без билгеле бер рәвешле уйларга күнеккән һәм уйларга бер салган сукмактан агы уңайлырак. Сез муллыкны кабул итәсезме? Әйе дип кенә җавап бирәсе килә торган гади сорау. Ләкин беренче карашка гына шулай гади тоела. Әйдәгез, гади бер күнегү эшлик. Күзегезне йомыгыз, иркенләп утырыгыз һәм үзегезгә шушы сорауны бирегез. Беренче җавап нинди булды? Башта нинди хис уянды? Дөрес, сез муллыкны кабул итмисез. Минем әле муллыкны тулайым кабул итәм дип җавап биргән кешене күргәнем юк. Җаваплар күп төрле. Юк, кабул итмим дигәннән башлап. Әйе, кабул итәм, ләкин ул вакытлыча гына булырга мөмкин дигәнгә кадәр. Бу фикерләр бездә яши һәм әлбәттә инде физик планда да үсеш ала. Сез мул тормышта да яшәгән хәлдә дә аның вакытлыча гына булуы ихтималлыгы турындагы шикләр бер заман гамәлгә аша һәм сезнең тормышка күңелсез хәлләрне тартып китерә. Мондый хәлләр акча мәсьәләсендә генә килеп чыкмый. Сез бу сорауны тормышыгызның теләсә кайсы өлкәсенә карата бирә аласыз һәм шуңа охшаш җаваплар да булыр. Гаҗәп бит. Кешеләр бар көченә муллыкка омтыла, үзләре аны кабул итми. Нәрсә эшләргә инде хәзер?
Җавапны сез күптән беләсез. Акча мәсьәләсендәге инануларыгызны тикшерегез дә аларны яңа фикерләргә алыштырыгыз. Сезгә күпме акча кирәк? Сез тагын күбрәк булган саен яхшырак диярсез. Яна дөрес әйтмисез. Сез уйларыгыз белән күпме кабул итәргә сәләтле, шуның кадәр кабул итәсез дә. Калганы я югалып кала, я сез аны шундый итеп тотып бетерәсез, соңыннан кая китте ул акча дип аптырап йөрисез. Еш кына шулай була иде дә бит. Үзегез өчен көтмәгәндә ниндидер премия бирсәләр, яки сез инде онытып барган бурычны кайтарсалар. Искә алганыгыз бармы? Сездә күпмедер акча барлыкка килүгә, сезнең янда акчага мохтаҗ кешеләр барлыкка килә дә бурычка сорый башлый. Ничек уйлыйсыз? Ни өчен булай килеп чыга? Бу сезгә өйгә эш. Canım can kisəgim, yaratam ni hal ettim. Sensiz minut yaşab olmay, mənə şaşırıblar gittim. Günü tünü sinə uyulab, gözlərdən yok aşa. Yetim etmə, taşlab gitmə, yaratam seni akşa. Yaratam akşala, niga üstüne bakşada. Evro dollar şortam bolsun, yarı ağaç akşada. Yaratam akşala, niga üstüne bakşada. Evro dollar şortam bolsun, yarı ağaç akşada. Bulmay, işip bulmay, sensiz dünyalar gitik. Avanstan paluçkaga yaşayman sene kötük. Sen bit şunday güçlü magnet, tortasında durasın. Kişilerinin kaybolaların türlü yakka burasın. Yaratam akşala, niga üstüne bakşada. Evro dollar şortam bolsun, yarı ağaç akşada. Yaratam akşala, niga üstüne bakşada. Evro dollar şortam bolsun, yarı ağaç akşada. Alam kullarıma, salıp kuyam keseme. Kese tübü elle dişek, bete küpme kersem de. Akşam bardı bayıdama deyip, maktansam dus işlerge. Eli pisok betken bulla, eli şalvar dişile. Yaratam akşala, niga üstüne bakşada. Evro dollar şortam bolsun, yarı ağaç akşada. Yaratam akşala, niga üstüne bakşada. Evro dollar şortam bolsun, yarı ağaç akşada.
Хәзер әйдәгез, сезгә кирәк булган акчаның суммасын билгеләү буенча бер күнегү эшләп карыйк. Сез бер ай эчендә эшләп алырга мөмкин булган акча турында сүз барачак. Шулай итеп, күзләрегезне йомыгыз һәм иркенләп утырыгыз. Хәзер эштән генә буйга яки аркылыга туры сызык сызыгыз. Ул сызыкка 50 000, 100 000, 150 000 һәм башка саннарны төшерегез. Үзегез теләгән саннарны үзегез теләгән валютада күрсәтегез. Саннарны сезгә кабул итәргә уңайсыз булганчыга кадәр үстерегез. Хәзер аскарак төшегез. Кечерәк санны кабул итү уңайлыракмы, сез аны кабул итәсезме? Әле генә сез ай дәвамында тормышыгызга кабул итәргә әзер булган сумманы билгеләдегез. Сез оннан да күбрәк акча эшләү өчен нинди генә омтылыш ясасагыз да, шуннан артыга килмәс. Килсә дә сез аларны бәрәкәтле тотмаячаксыз. Хәтерләсәгез, элек тә шулай була иде бит. Әгәр инде сез ул санны билгели алмасагыз, яки бик тә зур сумма килеп чыкса, димәк, сезнең тормышыгызда ярату һәм игътибар җитми һәм сез аларны әйләнә-тирәдә таба алуыгызга ышанмыйсыз. Шуңа да сез аларның юклыгын акча яки матди әйберләргә алыштырырга омтыласыз. Ләкин бу аңлавыгызча эшләми. Сез бик күп акчага, күчемсез милеккә, кәттә машинага ия булырга мөмкин. Ләкин бу чын яратуны алыштыра алмый. Әйләнә-тирәгездәге мәхәббәтне күрергә, аны үзегезнең тормышыгыз белән бәйләргә өйрәнегез. Зур сумма сез зур суммадагы акчалар белән эшләгәндә килеп чыгарга мөмкин. Эш урыны турында онытырга тырышыгыз һәм төгәл, дөрес мәгълүмат алу өчен бу күнегүне тагы бер тапкыр эшләп карагыз. Сез мөгаен күбрәк булган сан яхшырак, азрак булган сан яхшырак кебек уйларның эшләмәвен аңлагансыздыр инде. Әлеге вакытта төгәл сумма билгеле. Ул сумманы сез тормышыгызда кулланырга әзер. Һәм ул күпмедер вакытка сезнең чын барлык та булачак. Бу сан үзгәрә аламы? Әлбәттә ала. Үсеш дәрәҗәсенә карап, ул артырга яки кимергә мөмкин. Барысы да сезнең иң югары минегез куйган бурычтан тора. Берәүләр бу җиргә зур акчалар белән эшләргә килгән, мәсәлән, банкирлар, эшкуарлар, икенче берәүләр исә кечкенә суммалар белән. Әүлияләр фәкыйрь булганмы соң? Бер кайчан да. Аларның тормыш итү өчен кирәкле бөтен нәрсәсе дә булган. Алар үзләрен бай дип санаган. Кеше акыл туплый барган саен аның байлык белән фәкыйрьлекне бәяләү критериялары да үзгәрә. Әүлияләр зирәклегенең хикмәте дә шунда. Күбрәк, азрак дигән уеннардан баш тарту, тормыштан һәм хөкүмәттән зарланудан туктау, акчага кагылышлы уйларны анализлап, тормышны ничек күрәсе килсә, шулай итеп кору, үтәргә тиешле сабакларны тыныч күңел белән үтү. Миллиард кирәк, җиткереп булмый акчаны. Яңгыр булып күптән тиеш иде, ә ул кәфер һаман акмады. Акча синсез кеше үлә ачка, нигә сиңа күптән акмаска? Я булмаса агач яфрагыдай, аяк асларында ятмаска. Эх, акча, акча синсез кеше үлә ачка, нигә сиңа күптән акмаска? Я булмаса агач яфрагыдай,
Ояк асларында ятмаска, акча. Меңлекләр булса, миллион кирәк. Акча юк дип кемдә зарлана, акча җитми миллионерларга да, аларга да дөнья торсана. Акча синсез кеше үлә ачка, нигә сиңа күктән акмаска, я булмаса агач яфрагыдай, ояк асларында ятмаска, акча. Акча синсез кеше үлә ачка, нигә сиңа күктән акмаска, я булмаса агач яфрагыдай, ояк асларында ятмаска, акча. Я булмаса агач яфрагыдай, ояк асларында ятмаска, акча. Кешеләрнең тагы ике ялгышы бар. Айрым алганда, акча әйбәт нәрсә, һәм акча начар нәрсә дигән ялгышлар. Акча яхшы да, начар да нәрсә түгел. Ул акчалы кешенең үсеш дәрәҗәсенә карап, игелек һәм явызлык төсмере ала торган нейтраль көч. Акча ярдәмендә кешеләрне коткарып була, акча ярдәмендә үтереп тә була. Әгәр сез акчаны начар нәрсә дип уйласагыз, аны үз кулыгызга алыгыз да игелекләр эшләүгә тотыгыз. Әгәр сез банкирлар һәм эшкуарларны жуликлар дип уйласагыз, акчаны үз кулыгызга алыгыз. Акча эшләргә өйрәнегез һәм аларны балалар йортлары, мәктәпләр, гыйбадәтханәләр төзегә тотыныгыз. Ничек кенә тотсагыз да үзегезнең эшсезлегегезне аклар өчен яхшы начар уенын гына уйнамагыз. Эш күрсәтми, үзегезне аклап һәм булдыксызлыгыгызда башкаларны гаепләп, сез иҗади потенциалыгызны инкар итәсез. Сез аңа гамәлгә ашарга ирек бирмисез. Ә моның ахыры начар тәмамланырга мөмкин. Шәхесегезне югалту куркынычы бар. Кеше муллыктан төрле юллар белән кулак кагарга мөмкин. Барыбыз эчендә таныш мисалга күз салык. Русия халкы барысы бер булып үзенең икътисадын төпкә утырта, шул рәвешле үзен якты киләчәктән мәхрүм итә. Сүз янә уй формалар турында барачак. Алар исә, кабатлап әйтәм, физик планда чагылыш табарга сәләтле. Табигате шундый аларның. Исегезгә алганыгыз бармы? Сумны агач дип атау гадәте бар. Агач дигән саен сез моллыкка юлыгызны ябасыз. Сез кадерен белмәгән яки кирәкмәгән әйберне нишләтәсез? Ташлыйсыз. Азрак акча эшләп алу тәкъдименнән баш тартканда, яисә сумнарның хакы бер тиендә тормый дигәндә, сез сум белән дә шулай ук эшлисез. Ташлыйсыз. Мондый мөнәсәбәт булганда, сез бер кайчанда акчага тиенмәссез. Яки инде алар сезнең тормыштан көтелмәгән юллар белән юкка чыгып барыр. Сумнарны агач дип атап, сез коллектив рәвештә уй формалашыга юл куясыз. Чөнки бу сүзне сезнең белән бер үк вакытта башка бик күпләр кабатлый. Нәтиҗәдә сумнар нигә тутырыклы түгел? Ни өчен икътисад күтәрелми дип гаҗәпләнергә генә кала. Безнең ил тере организм ул. Әгәр анда яшәүче кешеләр ялгыш фикерләрне кабатласа, аның проблемалары да бетмәячәк. Акча
кеше үзе өстендә эшләү өчен уйлап тапкан иң гаҗәеп корал ул. Акча безнең тормышның бөтен өлкәсенә дә кагыла диярлек. Сез һәр минутта аңа бәйле эш йөртәсез. Акча кулланмый торган берәр өлкәне күз алдына китереп карагыз әле. Бу мөмкин түгел. Акча ярдәмендә кеше рухи югарылыкка күтәрелә ала. Акча ярдәмендә адам баласы үзен упкыннарга ата ала. Акча белән эш итә башлауга беренче чиратта үзең белән эшләргә кирәк. Акчагыз булган вакытта сез ниләр уйлыйсыз һәм нинди хисләр кичерәсез? Күп булганда, бөтенләй булмаганда. Сезне сатып ала башласалар, сез ниләр уйлыйсыз һәм үзегезне ничек хис итәсез? Сатылганда, сез үзегез берәрсен сатып аласызмы яки сатасызмы? Сезне алдасалар, сез ниләр уйлыйсыз һәм үзегезне ничек хис итәсез? Әгәр үзегез берәрсен алдасагыз, әгәр сезгә акчагызны бурычка биреп тору, сезгә күрсәткән хезмәтләр өчен түләү, хезмәт хакы өләшү кыен бирелә икән, бу вакытта сез ниләр уйлыйсыз һәм үзегезне ничек хис итәсез? Сорауларны бик күп бирергә була, һәм аларның барысы да сезнең күңелегездә барган процессларга бәйле булыр. Үзегез белән ихлас булыгыз. Качмагыз, күзләрегезне яшермәгез. Кешеләр бер төрле һәм аларның проблемалары да бер төрле. Ихласлык күңелегездәге караңгы пычмакларга аң яктылыгы үткәрү мөмкинлеге ул. Ул тынычлыкка һәм гармонияга илтә торган юл. Тамшыдан күлләр җыела, тиеннән кадерен бел. Сиңа кирәк булмаса, күршеңә кадерледер. Ярдәм итәр, рәхмәтен ал, бер тиенгә елама. Ләкин бер тиенне биреп, 5 тиенне сорама. Бер тиеннең бер кадерен, бер тиенгә елама. Бер тиенсез йомыш белән бер тиенне сорама. Бер тиенсез сүз сөйләмә, бер тиенсез бәйләнмә. Шулай яшәмәсәң гомер бер тиенгә әйләнә.
Акча булсын өчен сез үзегезгә күпме сумма кирәк булуын ачык белергә тиеш. Акча өчен төгәл сумма яки төгәл сан образ ролен үти. Нәкъ менә шул сан көч һәм эмоциялар белән тулыландырыла. Җитәрлек, күпме булса шуның кадәр дигән уйлар акча өлкәсендә эшләми. Дөресрәге, эшли, ләкин сезгә ашарга җитәрлек суммада гына акча кирип торыр. Шуннан артык түгел. Әгәр сез ниндидер планнарыгызны тормышка ашырырга теләсәгез, күпме акча сарыф итәсегезне һәм моның өчен күпме кирәген төгәл белергә тиеш. Ул чагында бу сумма сезгә килер. Бер ир-ат ай ярымлык курсларга йөрергә ният итә. Шушы вакыт эчендә ул эшен ташлап торырга тиеш була. Ләкин аның хезмәт хакыннан башка кереме юк. Аңа гаиләсендә туйдырырга кирәк. Һәм нәрсә булган дип уйлыйсыз? Ул бу курсларга барырга кирәк дигән катгый карарга килү белән аңа шалтыратып төп-төгәл ай ярымлык эш тәкъдим итәләр. Атнага 2 тапкыр бер кешене эшенә алып барырга һәм алып кайтырга кирәк була. Гомумән, бу эш атнага 2 сәгать вакытны ала. Һәм моның өчен аңа көн сайын йөреп эшли торган эшендәге хезмәт хакы кадәр акча түләргә вәгъдә итәләр. Сумманың ничек исәпләнүен карап үтик. Сезгә мисал өчен киләсе елда нәрсәгә акча тотарга телисез, шуларның исемлеген төзергә кирәк. Бу исемлеккә йортка түләүләр, балаларны укыту, ял итү, кирәкле җиһазга дигән һәм алдан күрелмәгән чыгымнар күрергә мөмкин. Һәр графа каршына кирәкле сумманы куеп чыгыгыз. Барысын бергә кушкач, сез киләсе елга кирәкле чыгымнар суммасын күрерсез. Шушы сан белән сез инде эчке көчкә ия булу ысулы буенча эшли аласыз. Исегездә тотыгыз. Сумманы сезгә кирәкле әйбергә бәйле анык, уңай эмоциялар белән байтырга кирәк. Акча турында сөйләгәндә эквивалент дигән төшенчә дә бар. Сезнең мәсәлән, кайда булса ял итәргә барасыгыз килә ди, ләкин акча җитми. Сез акча эшлим дип ялны кичектерәсез дә кичектерәсез. Шул вакытта сезне дустыгыз дачасында ял итәргә чакыра, үгетли. Ләкин сез тәкъдимне кабул итәргә теләмисез, чөнки ял итәргә кайда булса читкә бару турында гына уйлыйсыз. Һәм сәфәр өчен акча җыюыгызны дәвам итәсез. Кагыйдә буларак, ул килеп чыкмый. Ял тәкъдим иткәндә сез аннан да баш тарттыгыз. Тагын да ныграк арыдыгыз. Сез инде ял итәргә дә мөмкинлек бирмәүче бу дөньяга каш җыера башладыгыз. Икенче мисал. Сез операция ясатырга телисез. Ул кыйммәт тора. Сездә ул кадәр үк акча юк. Шул вакытта сезгә кем дә булса берәү халык медицинасыннан рецептлар алып килә. Ләкин сез аннан баш тартасыз. Чөнки акчагызны операциягә дип кенә җыясыз. Теләсә кайчан, җирнең теләсә кайсы ноктасында сез үзегезгә кирәк кадәрле акчаны да, әйберне дә таба аласыз. Бары тик уегызга артык ябышып ятмый. Альтернативага юл куярга гына кирәк. Җиһанда моллык җитәрлек. Җиһанда безгә кирәкле һәр нәрсә бар. Шул моллыкны күрә белергә һәм кабул итәргә өйрәнергә кирәк. Уйната да, уйлата да, жырлата да биетә. Кошлар кебек очырта да, эт шикелле сикертә. Гел эзлибез көне-төне, узып киртәләр аша.
Bayra nişik yaşasak da Kirek bit haman akşa da Akşa bulsa bulsun iken Barıp ikisi dolu Halal akşağına bulsun Olamadı akşa kolu Akşa bulsa bulsun iken Barıp ikisi dolu Halal akşağına bulsun Olamadı akşa kolu Bulmasa da akşa dolu Demişiga aşına Sakılana bilinedin mi? Akşa jitse başına Akşa bulsa bulsun iken Ömür iterlikine Kapşık bilinde durmasın Bulsun jiterlikine Da Akşa bulsa bulsun iken Barıp ikisi dolu Halal akşağına bulsun Olamadı akşa kolu Akşa bulsa bulsun iken Barıp ikisi dolu Halal akşağına bulsun Olamadı akşa kolu Akşa jitme көп bulsa da Шыға ol kirgen qadar Sarangına bola көрме Akşan көп bulsa әгер Bizning bütün yolg'i şular Jitse akşa başına Akşa işin tuğanını Dostlarını taşlama da Akşa bulsa bulsun iken Barıp ikisi dolu Halal akşağına bulsun Olamadı akşa kolu Akşa bulsa bulsun iken Barıp ikisi dolu Halal akşağına bulsun Olamadı akşa kolu Akşa bulsa bulsun iken Barıp ikisi dolu Halal akşağına bulsun Olamadı akşa kolu Akşa bulsa bulsun iken Barıp ikisi dolu Halal akşağına bulsun Olamadı akşa kolu Halal akşağına bulsun Olamadı akşa kolu Әвәлки сез теләгән әйбер сездә күптән бардыр инде. Бары тик эштәлеккә игътибар итмичә, формага гына бәйләнеп, аны күрмисездер. Еш кына югары мин зур акчаларга тормышыбызга керү мөмкинлеген бирми. Чөнки ул зур суммалар безне бузар дип курка. Акча бөек көч. Әгәр кешенең зур суммалар белән эш итүдә тәҗрибәсе булмаса, акчаны үзенә буйсындырырга мөмкин. Ләкин безгә ихтыяҗларыбызны канәгатьләндерергә кирәк. Безгә яшәргә, рухи яктан үсәргә кирәк. Шуңа да безнең югары минебез безгә акчага алмашка башка төрле ярдәм җибәрә. Ә ул эквивалентларны күрә белергә өйрәнү безнең эш.
Еш кына акча безгә рухи ихтыяҗларны канәгатьләндерергә кирәк булганда килә. Бу кайчак хәтта мистикага да охшап куя. Ул ниндидер китап сатып алу, курсларда уку, билимне күтәрү һәм башка булырга мөмкин. Мондай очракларда акча әллә каян гына килеп чыга. Алга таба яшәү өчен ниндидер мәсьәләне хәл иткәндә дә шулай. Машина, дача, фатир сатып алганда мәсәлән. Мондай очракларда без ул акчаның һәм әйбернең булуын телибез, ниятлибез һәм алар безгә киләде. Башка вакытта исә акча кирәк дип күпме генә чапсак та, без нинди дә булса сабак алмый торып, ул акчалар безгә килмәячәк. Акча яки нинди дә булса әйбер алу теләге һәм нияте монда иң әһәмиятле рольне үти. Бер ханым әнисеннән аерым яшәргә теләп, фатирларын алыштырырга була. Ләкин нәрсә генә эшләсә дә алыштыра алмый. Әти әнисе дә моңа каршы төшә. Ул һәр даим үзенә сорау бирә. Фатир алыштырырга нәрсә комачаулыйсың? Бер вакыт ул әти әнисенең бу җәһәттән үзләрен ничек хис итүләре турында уйлана һәм аларның ялгыз калудан куркуларын аңлап ала. Моны аңлау белән әнисе аның янына килә дә фатирны алыштыру эшен үз кулларына алырга тәкъдим ясый. Шуннан соң бу ханым кирәкле кешеләр белән элемтәгә чыга, фатир алышына. Әлеге ханым мәрхәмәтлек дәресе алырга тиеш иде. Ул шушы сабакны үткәч кенә морадына ирешә. Акча төрле юллар белән бездән китә дә ала. Безнең һәр кайсыбызның моны үткәне бар. Без үтәргә тиешле сабакларның иң мөһиме саран булмаска өйрәнү. Бу дөньяның муллыгы барыбызга да җитүен аңлау. Без башка кешеләргә дә, хәтта көндәшләргә дә муллык теләргә, башкаларның уңышына сөенергә өйрәнергә тиеш. Акча бәлки сез бу сабакны үтмәгәнгә килмидер. Сабакны үтү белән сезгә муллык ишекләре тагын да киңрәк итеп ачылыр. Әгәр сезнең кесәдә җитәрлек суммада акча булса, сез нинди югары хисләр кичерер идегез? Мөгаен, тынычлык, үз-үзеңә ышану хисләре, тормышка ачылу хисе булар иде ул. Акчадан башка бу хисләрне тагын да нәрсә бирә алыр иде? Сезнең шушындый хисләр кичерергә мөмкинлек бирә торган нинди дә булса шөгылегез булырга тиеш. Хәзер үк шул шөгылегезне башлагыз. Аңа вакыт бүлегез, соңга калдырмагыз. Шул эш белән шөгыльләнә башлауга сезнең тормышыгызга югары хисләр керер. Шул рәвешле сез акча өчен дә җәлеп итәр көчкә әйләнерсез. Тәгәрмәштәге тиендә йөгерәбез, шабабыз, йөгерәбез, шабабыз. Янәселә шулай гына тулы бәхет табабыз, тулы бәхет табабыз. Азыда җитә күктә бетә бәхет акчада түгел. Кара булып капламасын бары тик тормыш көгет. Азыда җитә күктә бетә бәхет акчада түгел. Кара булып капламасын бары тик тормыш көгет. Байлар да бит йылы икән, ярлылар да көләләр, Кемнәр икән яшәүләрнең шын серләрен беләләр, Азыда җитә күктә бетә бәхет акчада түгел. Кара булып капламасын бары тик тормыш көгет. Азыда җитә күктә бетә бәхет акчада түгел. Кара булып капламасын бары
тормыш көген Акчада түгел Бәрәкәтле маллар табып булганга шөкер итик, булганга шөкер итик. Матур икән дөнья диеп, куанып гомер итик, куанып гомер итик. Азыда җитә, күптә бетә, бәхет акчада түгел. Кара балык, капламасын бары тик тормыш көген. Азыда җитә, күптә бетә, бәхет акчада түгел. Кара балык, капламасын бары тик тормыш көген. Кара балык, капламасын бары тик тормыш көген. Акчада түгел Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Акча» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Владимир Васильевич Жикаренцевның «Иреккә юл» китабыннан алынды. Ә инде музыкаль яктан Илсия Бәдретдинова, Булат Жиханшин, Эльмир Газизуллин башкаруындагы «Акча» исемле җырлар, Айгел башкаруындагы «Бер тиен» исемле җыр һәм дә Рифат Зарипов башкаруындагы «Бәхет акчада түгел» исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисами.